TMTV. İslamsiz sağlamsız. 15 may xalqaro g'oyila kuni shu maydan bugun g'oyila turida сөйләшергә булдык. Җырчыларның шәхси тормышлары хакында мәгълүмат җыйдык. G'oyila, яңалыклар һәм яраткан клиплар. Булар барысында музыкаль каймак хит парадында. Минем исемем Айсыл Олерон. Кузгалдык. Bu atnada hit paradka җырчы Арсланы килеп кушылды. Арсланның тормыш иптәше Наил Мортазин. Наил шулай ук иҗат кешесе, аранжировкалар ясый, көйләр яза, гитар да уйный икән. Иҗади парның мәхәббәт җимешләре кызлары бар. Исеме Руслана. Русланага 9 яшь, 2нче сыйныфта белем ала. Әпиәннәре сыман сәнгатькә тартыла. Музыка мәктәбендә дә укый икән. Арсланның иң якын кешеләре турында белдек, үзенә күз салыйк. Эфирны шибәр җырчы Рузилә Хәйретдинова дәвам итә. Рузиләне еш кына җырчы егетләргә димлиләр. Ә Рузилә бит инде күптән кияүдә. Моннан 5 ел элек туй күлмәге кигән. Рузиләнең тормыш иптәше Зөлфәт исемле нефть өлкәсендә эшли икән. Кызлары Ясминәгә 3 яшь, рәхәтләнеп балалар бакчасына йөри. Рузиләнең шәхси тормышы турында белешмә бирдек. Хәзер клипын карыйк.
Üçüncü orunda автор başqarışı Firuze. Firuze icatlarına tügül gailede de büyük ülgür. Jırşının gailesi 5 kişiden tura. Turmuş iptaşı özü hem 3 balaları. Firuze'nin yirişmeker. Onları 8. sınıfta lise internatta turub okuy. Urtanşı kızları 4. sınıfta tügelli. Töpşü kızları bağlar bakşasına yürüyün de aşıkladı. Hazır ise efirni Firuze'nin etkey enkey jırı bilen devam ettik. Enkayimden gitken şakta bırılıp meni qaradı. Şunduğan sağınıp üksi yıladım. Üksi yıladım. Dünya zarlarının tuttuğan yoktan eğlenik. Gazizet hemen keyge kadir hürmet görse. Dünya zor
Корали, біздің Фируза түгілмесің бұл. Қойда ял етіп ерейінді бұл. Бүттін бақшары шүп басты әуіл ял етіп ерей. Наранга сүлән итеп бітсе, қайтырады. Еш басқарушы Фәнил Галиуллин 12-ші урында. Фәнил буйдақ егет. Үйленуге ошық мекенелі егетінің Альбина исемлі сіңлісі бар. Ол медицина күлетінде оқи. Әтесі нефт һәм газ табу бойынша білгіш. Әнисі Димитровград шәһәрендә эшлейкен. Фәнил Галиуллинның ғаиләсе белән таныштык. Бу урында Шаян клибына күз салыйк. Yaratsam da sinegine üzülüp yanıp kiyip her netesin yüreğine gidemen inde diye gittiğine görme gitme taşlama sin janaşı izlerine düşerim en bit generge olmasın gittiğine görme gitme taşlama sin janaşı izlerine düşerim en bit generge olmasın kişiden kim bulmadıkla yaşadık yaşayı bilip git de görme biz bitelli bəxitsiz tügel idi git de gene görme gitme taşlama sin janaşım izlerine düşerim en bit generge olmasın git de gene görme gitme taşlama sin janaşım izlerine düşerim en dip generge olmasın bilmişsin canı kayım Süyülerim gümürlük Kimler süyer iken seni Benim gibi üzülür Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit generge olmasın Gittiğine görme gitme Taşlama sin janaşım İzlerine düşerim en bit generge olmasın
Хит парадына devam etебез. Сөйкімлі Мәскәу қызы Динара Рахимова 11-ші. Динара кеуде түгіл, үзінің тең ярын әлі ұшыратмаған екен. Динарның апасы жыршы Эльнара Ганиева сізге енді яқшы таныш. Жыршы қызлардың әтилері музыкант баяншы, әнилері интерьер дизайны белән мауға екен, қысқасы шөп-шөп ижады ғайлы. Енді Динара Рахимованың хислі клибін тамаша қылық. Яшеріп мен тұтам күзлеріңе қара үмітімді сақла
Популяр унлыкны ваклыйбыз биредә Раяз Фасихов. Раяз өйләнгән, 2 балалары бар, кызларына 11, уларына 8 яшь. Сүз уңайыннан Раяз февральдә халыкны аптырашта калдырган иде. Бала табу йортында яңа туган сабый тотып фото куйды. Инстаграмда бездә туллану дип язу да калдырган иде, хәтерләсәгез. Соңрак абыйсының баласы тууы билгеле булды. Раязның абыйсын тагын бер котлыйбыз, ә сүзне Раяз Фасиховның үзенә бирәбез. Yaratудан yanıp bitken günler Olsalar da köpten ötkende Bir qaytırsın kebek min üzülüp Seni haman sağınıp kütkende Sen unuttum iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen ginen itir haber yok Sen unuttum iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen güneniktir haber yok Ötkenlerge geri kaytıp bulmay Özgertikler bulmay yazmışını Tiksingine taratırsın kebek Canım tulu sarı sağışlı Sen unuttun iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Sen unuttun iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Birge ötken ömürlerini barlap İzlep yürüyüm yaşlı gözleri Sen unuttun iken ellemini Seni kötüp daldı gözlerim Sen unuttun iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen genen
9-нчы орында трио Альбина Панаева, Диля Нигматуллина һәм Анна Попова. Анна әлегә кияүдә түгел, баш аягы белән иҗатта кайный. Альбиналар гаиләдә 3 ел. Хәер, 4 дисәң дә була. Альбина үзе, аның тормыш иптәше кызлары һәм яраткан песиләре Султан бар икән. Диләгә килгәндә кызы Сәфинаны беләбез, җырчының кияүдә икәне дә мәгълүм. Ә калганын Диля Нигматуллина 7 йозак астында сер итеп саклый. Başka işitmi, ol titmi isimimni. Sütilmezlik, yitip var yollar şu algan. Yalan ayak, aşı salgında, uanğın mehabette. Şakırma, başka şakırma. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenden. Min seni mehabetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, sina көрсәтмәм, көрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Кулларымны сабырлык бәйли, нык төйнәлгән җепләре. Белсәң иде шундый ирекле тынлыкта. Күперләрне бергә яндырдык, җылы таңны ялкынын. Чакырма, чакырма, башка чакырма. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenden. Min seni mehabbetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, mühim tügel o köptenden. Min seni mehabbetim yaratıp özüm jiberen. Yürek yaşka tulsa da, dünyası yarılsa da, sina көрсәтмәм, көрсәтмәм. Min seni mehabbetim yaratıp özüm jiberen. Yüreğini başka işitmi. Музыкаль каймакны Филүз Кахиров дәвам итә. Филүз бәхетле әти һәм ир, тормыш иптәше Илмира туризм өлкәсендә хезмәт куя. Ике уллары үсеп килә, гаилә язны көннәр буе бергә уздырган яңа шөгыльләр табып кына торганнар икән. Ә без Кахировлар гаиләсеннән иҗатка күчеп, Филүзнең чыгышын карыйк. Hayırlı tınlar. Basu yolunдағы қаппақ hamanda тұра екен. Bizning shunda uchrashuv
şul jili qappa başçılada yabıla Hümbürler bitti sütebip Hümbürler sinsiz sütebip Uftanıgan şaklar bula Hümbürler bitti sütebip Hümbürler sinsiz sütebip Uftanıgan şaklar bula Hatirelerini yanartıp Hamandadır atapta Bizning suyup bitmez Hatta kalını kitapta Jili qappa şul jili qappa Başçılada yabıla Hümbürler bitti sütebip Hümbürler sinsiz sütebip Uflanıgan şaklar bula Şul qappa haman silidir Jillerge bizning pasta Menimde uylarım ayta İkkev tanışıqan şaqa Jili qappa şul jili qappa Başçılada yabıla Hümbürler bitti sütebip Hümbürler sinsiz sütebip Uftanıgan şaklar bula Jili qappa şul jili qappa Başçılada yabıla Hümbürler bitti sütebip Hümbürler sinsiz sütebip Uftanıgan şaklar bula Uftanıgan şaklar bula Ләйсән Гыймаева белән Булат Бәйрәмов 7-нче баскычта. Гаиләнең 3 кызлары бар. Таңсулары 8-нче, уртанчы кызлары Зифа 4-нче сыйныфта укый, нәниләре Зәйнәпкә 2 яшь. Ул да бик актив бала, көннәр буе уйный, йөгерә икән. Ләйсән белән Булат бик теләп үз гаиләләре, кызлары турында сөйлиләр, социаль челтәрдә фотолар, видеолар урнаштыралар, бергәләп җырлыйлар, музыкаль кичәләр уздыралар. Безнең хит-парадта да урын алалар. Кайчанда бер миңа да 85 яшем тулса, озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, иртән азапланган шакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эшкәндә, яшьлек җүләрлегем диеп исемә төшергәндә, күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә, күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә, бүген бәлки соңгы көн диеп йоклап киткәндә, кайчанда бер мин уйларымын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз.
Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз әкрен-генә. Җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Кайчанда бер миңа да тулса 85 яшем, яшь чагымда кебек сиңа җаны диеп дәшәрмен. Утырырбыз кичләрен үткән көнгә сөенеп, җылы йомшак аякларын кидерермен иелеп. Төнлә уянып синең сулышларың тыңлармын, туңмасын дип өстеңдәге юрганыңны барлармын. Һәр иртә шөкердәшеп сөтле чәйләр эчәрбез, оныкларга үрнәк булып матур итеп яшәрбез. Үткәннәрне сагынып тыныч гомер иткәндә, нинди уйлар килер башка 85-ем җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз әкрен-генә. Җитәкләшеп 95-не вакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз әкрен-генә. Җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Hörmətli tamaşaçılar, siz TMTV kanalında bizge sosyal şilterlerde de qoşulığız. Instagram, Vkontakte, YouTube, bir de soңғы яңалыклар тапшыруларының анонслары һәм архивлары. Sizde devam edip Хәмдүнә апа Тимиргалиевны карыйк. Легендар җырчыбыз юк-юк язмыш җырын башкара. Yazmış, açıktır məni, var
Алардын бишлеген Руслан Зілкернәев ашып жибәрә. Бруталь җырчы үзенең шәхси тормышы турында әллә нисләргә яратмый. Шуңа без дә Русланның шәхси территориясына кермибез. Ә сезнең өчен шәп җырын, мәгънәле клибын куеп җибәрәбез. Рәхим итеп карагыз. Үзім салғаны сукымағы бойлап, мәнәмі ғымыр үрләріне, дәртлі хислер матур ойлар, яратулы ерәгімді, артқа бармай алға кетмей, яшәуімді бүгінгіде, туып тұра, артып тұра, матур ойлары көңілімді. Артқа қарап, өкенерлік, көңілімді, Yoga başı, tügeli başı, tügeli sonu, ömrümünü şun düşürüm. Ашықмайша алға атлайым, хәтерләтіп мен юлышыны, өз бәхетім өзі қолымда, көңелімнің тоямы шуны. Шатлык тойып ғымыр итеу, яшәуімні асылышыны, илағымның бүләге дип, кабыл итәм язмышымыны. Артқа қарап, өкенерлік, көңелімнің, юғы баршығы, төгелі башы, төгелі соңы, ғымырымның, şun düşürüm. Ümit bilen yaşaganda, matur bula ul xıyalada, Yakşı deyip benim barda, şat uylarda atlıyım alga, Abir bulsa kişin işede, buluttan sımıkı yaşığa, Süyüp ağamı dünyasına, ümitlenem dik yakşığa. Ortka korap, ökenerilik, Köngelimin yoga barışıva, tügeli başı, tügeli sonu, Gümerimin şun dışarı, Artka karab, ökenerilik, Köngelimin yoga barışıva, tügeli başı, tügeli sonu, Ömrümün şun dışarı. Рейтинг буенча үскә күтәреләбез 4нче урын данлыклы җырчыбыз Айдар Галимовта. Популяр җырчының гаиләсе уч төбендә кебек. Улы кызларның кияүгә чыкканында, оныклары туганында, тәпи киткәнендә барысында күрдек. Айдар Галимовка гаиләсенә иң изге теләкләрне юллыйбыз һәм әйтче миңа исемле җырын тыңлыйбыз. Кыяш кебек булсаң иртән, кичкә таба сүреләсең, ләкин кичен
толған ай көк ертең ойға көмілесің ғұмыр бойы матур болмас тұман қаплар ұрпақларына өкпелемелі жаным әрәметтеп уақытларына айтшы миңа сәбәпләрін не өзгәрі кайфләрін сиңа алда мен білмәген бар ма әлі ғайыпләрін айтшы миңа сәбәпләрін бар ма әлі кайфләрін синең алда мен білмәген бар ма әлі ғайыпләрін Минен генә тора икән, тик әйткәннә төзәлермен. Син яшәсен өчен яшим, авыр түгел үзгәрермен. Җырларымна мәхәббәтем сиңа гына багышладым. Кичер мине әгәр булса хаталарым Yağışlarım Айтшы миңа сәбәпләрен Ник үзгәрә кайфләрен Синең алда мин белмәгән Бармы әллә гаепләрен Кояш кебек булсаң иртән Кишен каба сүреләсен Әйтші миңа сәбәпләрен Ник үзгәрә кайфләрен Синең алда мин белмәгән Бармы әллә гаепләрен Әйтші миңа сәбәпләрен Ник үзгәрә Сезнең тавышлар Марат Шайбаковны 3нче урынга куйды. Маратның гаиләсе 4 кешедән тора икән. Тормыш чәчкәсе РКБ-2дә даруханәдә эшли. Улары 8нче сыйныфны тәмамлый, кызларына 6 яшь, балалар бакчасына йөри икән. Үз изоляция вакытында кызыбызны авылга кайтардык. Улым дистанцион укыды, әкренләп дөнья үз җаена кайта бугай ди җырчы. Марат Шайбаков хит-парадта җырлый, карыйбыз. Көндә яшен кебек итеп әле генә нигә күрендең тибрәндереп күңел кылларыма гөл чәчәкләр булып үрелдең соңладың бит өзелеп яратырга соңга калдым миндә сөяргә үтә гомер үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә соңладым бит өзелеп яратырга соңга калдым миндә
de siyerge Üte ömür, üte köngüllerini Nasip buladın elle kimlerge Yok deyim özüm izgelenem Sin havalıp kite uylarım Ötenni min saylar idim misin Bilgen bulsam dünyada sin barım Sыңладың би üzülüp yaratırga Sыңға қалдым min de siyerge Üte ömür, üte köngüllerini Nasip buladın elle kimlerge Sыңладың би üzülüp yaratırga Sыңға қалдым min de siyerge Üte ömür, üte köngüllerini Nasip buladın elle kimlerge Düşke keresiyo Ömürler uza aşkınıp Dik hıyanet minim üçün tügel Gazaplama zinhar şakırıp Sыңладың bi üzülüp yaratırga Sыңға қалдым min de siyerge Üte ömür, üte köngüllerini Nasip buladın elle kimlerge Sыңладың bi üzülüp yaratırga Sыңға қалдым min de siyerge Üte ömür, üte köngüllerini Nasip buladın elle kimlerge Популяр башкаручы ирке икенче позицияда. Танылган җырчының шәхси тормышы һәр вакыт кызыксыну уята. Иркәнең тормыш иптәше Артур исемле 3 кыз үстерәләр: Лусай Сылу, уртанчылары Әминә, төпчек кызлары Сөембикә. Бер кызының музыкант, берәрсенең медицина өлкәсендә эшләвен теләр идем. Ләкин иң мөһиме үзләре сайлаган һөнәр булсын, бәхетләре булсын ди җырчы. Иркә эфирны моңлы балачак җыры белән дәвам итә. Biz bələkəy şoqdan mаңлы buldu İyişimiz dolu jır idi Bir yağında ənkəy ətkəyinin Bir yağında qarmına idi Ətkəy mаңлы qarmının susa Ənkəy əkrimiginə kuşula İste qalğan yıllar yaraqda İste qalğan yıllar yaraqda Qayıtmaz indi ağlar yaraqda Gündüzlərin bulsa iş izləri Nişik yəmliydi işləri İyi bizdən kişi üzülmədi Bir kişlərdə yarısız ötmədi Ətkəy mаңлы qarmının susa Əngə yəkrinigінə quşula
Bu atna жеңүүчүсү эстраданын yüzü кошу Zeynep Ferhedinova. Zeynep Hanım'ın ailesi turunda nidir yoңалык açma. İri tanılgan jırşı Zöfer Bilalov, iki ulları Fuat bilen Bulat barlığında bileriz. Şoňa da ızakka sızmay Zeynep Hanım'ın klibina kuşerge təqdim eten. İhtibar bilen qarıyız. Selam annem. Oğlum, көп мөтө сүйттірге бұлайын да? Yarar indi annem, yaşım молодой. Yarar, yıklara gittim. Nasıl yapı? Şatlıkları atkanı birmedi. Durmuş rahatında, sağlık bakıtında, yaşaygalı şulay birge. Yaşlık bulsun uylarımızda. Qabatlansın barı, barınıqlarda, ullarımız, kızlarımızda. Jayırışıqlar bir kübeydi deməgiz, küzgülərgə qaramazsan görənmey. Günəmin jeydidə, yüreğin segizdə, ömür ötkənliği sezilmey. Günəmin jeydidə, yüreğin segizdə,
артистларның гаиләләре белән якыннан таныштык, яраткан җырларыбызны тыңладык, 1 сәгать сизелми дә узып китте. Сез музыкаль каймак хит-парадын карадыгыз, мин Айслы Лерон, алдагы очрашларга кадәр.